Ehling şəpləri, tatar yaşları, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Ehling şəpləri, tatar yaşları, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Nidhi motor kiyimlaridan bosib turam ekan deb olib turasizmi? 20 oktyabr xalqaro pishikchilar kuni o'ng'ayidan sizning uchun maxsus chiqarilish hazırladik. Demak, bugungi yorti soatlik to'xtalishimiz qiziqligina tugul, bek tamlida bo'lacak. Sizning bilan Vizentiya ketdik. Pishikchi hunaridan nishik o'ranalar ekanini bilish uchun biz xalqaro servis kliyatına kelirga bo'ldik. Professional jaylanmalar, maxsus kiyimlar, bular borasida shin pishiru tsexында кебек. Международный колледж сервиса готовит специалистов для сферы услуг, и наши студенты обучаются по самым популярным направлениям. В первую очередь пищевым, это поварское кондитерское дело, хлебопечение, повар-кондитер. В общем, для отрасли пищевиков мы практически всех основных специалистов готовим. Bizga bugun o'z ishining ustasi Elmira Bekinina yordam ettirgan bo'ldi. Biz bugün WorkSkills modulinin bir rizigini hazırlayız. O rizikning ismi bifshteks rublenniy deb ataladi. Bifshteks, Bizning участникларга бериле ingrediyentlar. Шул ingrediyentlardan алар ingrediyentlarni сайлап, ниндидер тәмле ризык әзерләргә тиешләр. Шуңа күрә әйдәгез біз сіздің белән шул бифштексны әзерләп карыйбыз. Демәк, безгә ит кирәк була. Ул бифштексны әзерләр өчен безгә ит кирәк. Чыгартылган иткә без салабыз туз, тузлыйбыз аны. Борычлыйбыз һәм әйбәтләп болгатабыз. Хәзер без итне җыеп алабыз да бер күшкә и әйбәтләп суктырабыз. Шулай, токтагамы инде? Юк, шунда савытына тук. Тагын? Курыкмыйча. Курыкмыйча, бөтен ачуыгызны алып иттән. Өстәрәп күтәрәсез дә суктырасыз. Нәрсәгә без аны суктырабыз? Эчендәге һавасы чыксын өчен. Чөнки пешергәндә һавасы калган иттә ул шартларга мөмкин. Тагынмы? Тагын бер 10 тапкыр суктырабыз, рәхәтләнеп бөтен ачуларны чыгарып шунда. Телевидение булган ачулар. Бифштексны ясар өчен менә без бу фаршны 3кә бүлик. Байтына на глаз мы инде? На глаз бүлсәгез дә була, на нос бүлсәгез дә була. Бүлик без аны. Бифштекс ул безгә Англиядән килгән әйбер, имеш, круглый котлета дип атала. Круглый кусок мяса дип атала, тәрҗемә итсәң русчага. Шуңа күрә без шушы фарштан түгәрәк мясной изделие ясыйбыз, әйе. Шулай итеп без барлык ачуыбызны чыгарып, шушы итләрне ысып каладык. Тэквондо спорт төрендә мондый алымнар кулланалар микән, яисә башканы микән? Хәбәрчебез Рәзин сезгә толырак сөйләр. Кимоно, төрле төстәге путалар, көнчыгыш гыгыф гадәтләре. Юк, мин гейшлар турында әйтмим. Бага әйтелгән сүзләр тэквондо турында. Ну, якынрак танышабызмы? 15 октябрь көнне бокс һәм өстәл теннисы үзәгендә тэквондо буенча Россия чемпионатының ачылу тантанасы узды. Ярышлар 15 октябрьдән 19 октябрьгә кадәр узды. Турнирда 45 төбәктән 500 спортчы катнашты. Алардан 31 Татарстан ярышчылары. Тэквондо кимоносы бик каты гади халыкларга охшаган. Син өйдә аның белән йөрер идеңме? Во-первых, он называется не кимоно, а дабок. Это наша форма. Конечно же, бы я в нем не ходила, потому что это уважение к спорту в первую очередь. И во-вторых, это вообще форма спортивная. Зачем мне ходить дома? Это уважение должно быть к спорту, в принципе. Ачылу тантанасын беренче булып үз сүзе белән Татарстан Республикасы спорт министрының беренче урынбасары Халил Шәйхетдинов башлап җибәрде. Бүтән спортчыларны Казанда сәламләп, әлеге ярышларның Татарстанда узуына бик шат икәнен белдерде. Дабокта бик зур декольте бар. Син аны белән йөрергә уялмыйсыңмы? Ну, мы не стесняемся, так как под дабок мы надеваем спортивный топик, почти что то же самое, что купальник. Поэтому не переживаем, что что-то будет видно. Шулай ярышларның хөкемдәрләре үзләренең югары дәрәҗәсен акладылар.
Һәр ярыш алдыннан спортчыларга киертелгән электрон экипировка тикшерелде. Чөнки ниндидер кагыйдәләр бозуын хөкемдар сизми калса, аны шундук электрон система төзәтәчәк. Бадминтонга барган идек инде бугай. Бу алкышлар өчен әйбер. Не? Татамига чыгар алдыннан сезгә генә хас булган бер нинди ырымыгыз бармы? Ну да, у меня перед каждым боем есть своя примета, точнее я выхожу на каждый бой, молюсь Господу Богу. И, конечно же, у каждого тэквондиста должно быть это в кодексе примет тэквондо именно. И относительно тэквондо ты должен перед боем сделать поклон своему тренеру. И выходишь и бьешься, и все. Эх, тагын килеп чыкмады. Икенче атнада гимнастика булырга тиеш бугай. Ягый, мин гимнастика тубартынан киттем. Пока. Итебез суыткычта торган арада без соус ясый торабыз. Шул ук вакытта Эльмирадан пешекче һөнәре турында күбрәк сорашабыз. Мин һөнәр буенча повар, беренче һөнәрем буенча. Һөнәремне бик тә яратам. Ашарга пешерергә бик тә яратам. Кешене өйрәтергә, ашарга пешерергә бик тә яратам. Минем кебек куллары бик дөрес җирдә үскәннәр була. Була, төрлеләр була. Кулларында, бөтен җирләрендә тазартабыз без. Шулай итеп безнең соусыбызда гөмбә, сой соусы һәм каймак булды. Сливка белән без моны кайнатып чыгарабыз да. Тәмле исләр чыкты. Кайнатып чыкканнан соң 1-2 минут пешереп алабыз. Сливка без куйырбыз. Димәк, безнең соусыбыз әзер. Без монда гөмбә, сой соусы һәм әлбәттә инде каймак салдык. Хәбәрчебез Толия каймак белән түгел, сөт белән кофе эчәргә бик ярата икән. Салкын көзге көннәрендә нинди кофейняларга керергә, ул сезгә сөйләячәк. Сәлам, сезнең белән Татарча уикенд рубрикасы һәм мин Толия ышандырып әйтә алам. Минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Агачлардан көзнең соңгы яфраклары кыела, яңгыр явып тормаган көндә югышмасам. Юк, моңсуланырга ашыкмагыз. Максус сезнең өчен генә мин депрессиягә каршы рецепт әзерләдем. Язып барыгыз. Уңайлы свитер, синең белән бер дулкында булган ачык күңелле кешеләр һәм тәмле кахва. Беренче урынга мин дустым белән барырга тәкъдим итәм. Биредә тәмле кахва һәм яхшы атмосфера белән генә шикләнмиләр. Бу кофейняның хикмәтле үзенчәлеге бар. Үзегез карагыз. Безгә 2 капучино. Әйе, сез үз күзегезгә ышанмыйсызмы? Монда бариста кахва әзерләгәнче рәссам 3 минут эчендә чынаякка синең сурәтеңне ясап бирә. Без ышаганмы? Үзем турында белмим, ләкин Ильяс нәкъ үзе. Килгәндә кәефең төшенке булса да, мондый сюрприздан соң берничек тә моңсуланып утыра алмассың. Мы открылись буквально 2,5 недели назад. Особенность нашей кофейни является то, что мы, как комплимент гостям, дарим под рисунок. То есть мы рисуем абсолютно все, что человек захочет. У нас были самые неординарные, но в основном люди начали просить портреты. Ял иттек, кәефне күтәрдек, димәк, эшләп алырга вакыт. Менә бу кофейняда моның өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган, яхшы мөхит, ягымлы хезмәткәрләр һәм иң сыйфатлы кофе. Дөрестән дә бу кофейняда кеше күбесенчә ноутбук яисә планшет артында эшләп утыра. Ләкин бу урын әлбәттә моның белән генә шикләнми. Монда спешиалити кофе культурасы хакимлек итә. Биредә барысы да профессиональ рәвештә башкарыла. Мәсәлән, кофейня базасында баристалар мәктәбе эшли. Монда биредә эшләүчеләр генә түгел, ә бүтән кофейня хезмәткәрләре дә кофе ясау осталыгына өйрәнә. Биредә хәтта кофены да үзләре әзерлиләр. Ягъни бу стеналар эчендә кофе яшел ырлыктан әзер эчемлеккә әверелә. Без үзебезнең эшебезне
Берничә ел элек кофе кыздырудан башлап җибәрдек. Хәзер инде без полноценный кофейня ачтык. Безнең үзебез кофе кыздырабыз, бөтен Россия буенча кыздырган кофены таратабыз. Өченче урын минемчә свиданиялар өчен бик уңайлы. Кабан күле ярында урнашкан бу кафега романтик очрашулардан соң кереп, тәмле кафе белән чыланырга тәкъдим итәм. Монда барысы да үзебезчә, татар рухлы. Урнашу урыны да юкка гына татар бистәсендә түгелдер мөгаен. Биредәге милли мөхите синең җаныңны җылыта. Яныңда яраткан кешең, кулыңда кафе дә булса, бу кич иң яхшысы булачак. Кызганычка каршы Татарстаныбызда чын милли татар кафеларыбыз бик әз. Шуңа күрә без Казан үзәгендә изге җирләрдә изге татар бистәсендә ачылырга уйладык. И когда мы открывали кофейню, мы думали о том, что в Казани есть очень много заведений, но они больше ориентированы на европейский стиль, больше ориентированы на то, чтобы привлекать иностранных гостей, людей, которые не проживали в Казани изначально. И мы хотели больше продвигать татарскую культуру. И непосредственно в нашей кофейне очень много элементов декора, очень много напитков, очень много блюд, которые связаны непосредственно с Татарстаном, с татарами. Димәк, сез хәзер салкыннан кая качырга икәнлеген беләсез. Ә без кофе эчеп, энергия җыеп, сезгә яңа ял урыннары эзләргә киттек. Киләсе очрашуларга кадәр. Безнең итебез пешкән арада бу атнаның иң кызыклы вакыйгалары белән танышып китик. 16 октябрь көне Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов Республика хөкүмәте йортында Татарстанның инвестицион советы утырышын уздырды. Утырышта KD Studios Мәскәү киностудиясына нигез салучы Евгений Милентьев табылды. Чакырылган кунак цикллы киностудия булдыру проектын тәкъдим итте. Үз чыгышында ул киностудияга кертелгән инвестициялар 6-7 ел дәвамында акланачак дип белдерде. Рөстәм Миңнеханов бу проектны тулысынча хуплады. Бөек Британия галимнәре дөньядагы иң матур хатын-кызның кем икәнен ачыклаган бу супермодель Белла Хадид булган. Мондый нәтиҗәгә алар меңләгән хатын-кызның йөзен сантиметрлап үлчәгәннән соң гына ясый алган. Матурлык стандартлары инде борынгы Грециядә ук салынган кануннарга һаман да туры килә. Меңәрчә еллар узса да алтын киселеш коэффициенты хәзергә кадәр саклана. Кызлар, әсез хәтерлисезме, балачакта без курчак иләре белән уйныйдык. Хәзер без алар белән уйнау гына түгел, ә аларда яшәү мөмкинлеге дә барлыкка килгән. Барби курчагының быел 60 яшьлек юбилее билгеләп үтелә һәм шул уңайдан Малибу шәһәрендә бик матур зур вилла ясалган. Бу нәкъ Барби өен хәтерләтә. Инде 23 октябрьдә көндезге сәгать 11дә беренче иң бәхетле кешеләр бу вилланы арендага ала. Безнең ризыгыбыз әзер булганчы, мин кондитер эшләнмәләре цехына да кирип чыктым. Анда татар халык ашларының күрке булган чәкчәкне пешерәләр иде. Көллиятның әлеге бүлмәләрендә гади студентлар белән бер рәттән чемпионнарны да әзерлиләр. Мин көллиятым беренче курсында укыйм. Уку белән бергә чемпионатка әзерләнәбез, тренировкаларга йөрибез. Ләкин мәктәптәге шикелле рус теле, математика кебек дәресләрне калдырмыйбыз. Барысына да әзерләнәбез. Без бүген Илмира белән шундый яхшы дуэт булып эшлибез. Безнең хәбәрчеләребез Гөлназ һәм Наилә дә тандем ясап Казаныбызның иң яхшы театрларына сәфәр кылганнар. Ә нинди чаралар анда узган икән, алдагы репортажларда карарсыз. Без Камалда да, Тинчуринда да, Кәриев театрында да түгел, Әлен исемендәге мәдәният сарайында һәм монда 19-нчы регионара Идел-Йорт фестивале уза. Гомумән, нинди фестиваль соң ул? Кайчаннан бирле үткәрелә? Буларны барысын да беләсегез килсә, бөтен эшләрегезне ташлап торыгыз. Әйдәгез, бу сорауларга җавапны бергәләбезлек. Быел бәйгедә 2000-нән артык кеше 250 театр коллективы катнашкан. Катнашучыларга 3 тур узарга кирәк. Беренчесе республикабыз районнарында һәм Рәсәй төбәкләрендә, икенчесе төрле зоналарда, ә өченчесе Казан шәһәрендә үтә. Үзешчән артистларны мәртәбәле жюри әгъзалары бәяли. Бездә Татарстанда халык театрлары зур үсеш кичерә. Бүгенге көндә менә без сайлап алган финалга 12 халык театры профессионал уровеньда уйныйлар. Менә кичә без Актаныш районының Киров совхозыннан килгән әсәрне карадык, Распутинның әсәре. Менә шуның әсәреннән татарчага тәрҗемә ителгән пьеса куйдылар.
искитмәле. Артистларның уйнавы, декорация, менә профессионал театрлар көнләшерлек әсәр куйдылар. Бәйгедә төрле тематикадагы спектакльләр тәкъдим иттеләр. Комедияләрдә, драмаларда, хәтта трагедияләрдә бар иде. Ни булды? Ышандыңмы? Мин тикшереп карарга булдым әле. Минем актриса була микән? Ышандым, димәк була. Була бит. Тукта, Ильяс, син кая? Ачуландыңмы миңа, Ильяс? Ильяс миңа ачуланган арада мин Балык бистәсеннән килгән халык театрының рус спектакле белән якыннанрак таныштым. Бер яугир урнашкан булырга кирәк. Бу төмән башка урын әзерләсен. Актерлар сәхнәгә чыгар алдыннан Ильяс, ачуланма инде, мин биш ай артып кына актерлык сәләтем бар микән дип тикшереп карамакчы идем. Әйдә әле, актерлар, борчылар микән сәхнә артында? Белешеп килик әле. Сәхнәгә чыгарга һәркем үзенчә әзерләнә. Аларның максаты гран-при. Үзләре төрле һөнәрияләре булсалар да, театрга вакыт табалар. Артист үзешчән булса да, профессионал булса да, алар һәрвакыт борчылалар инде. Чөнки дулкынлану булмаса, артист халкы уйный алмас иде. Күңел тартканда вакыт һәр нәрсәгә табыла дип уйлыйм мин. Менә инде шәхсән һәрберебезгә килгәндә дә һәрберебезнең үзебезнең тормышыбыз бар, үзебезнең эшебез бар. Аңа да карамастан безнең менә театрга, сәхнәгә күңел тарткач, әлбәттә инде без вакыт табырга тырышабыз. Хәтерлисезме, Идел-Йорт фестивале белән танышканда эшләрегезне калдырып торыгыз дигән идем. Яңадан эшкә алынырга ашыкмагыз. Наилә сезгә тагын бер бик кызыклы чара турында сөйләр. Ишетәсезме? 21 гасыр тавышлары. Күз калдырган ялган шәүләләрдән кыярсыңма тәүге карыйсың. Син күзләрсең мин агачлардан ап-ак сөттәй томан дигәндә. Күккә багып күзләремне күрсәң, агачлардан мине эзләмә. Нинди тавышларына әйләнерсә турында син дип уйлыйсызмы? Хәзер мин сезгә барысын да аңлатып бирәм. Күптән түгел Габдулла Кариев исемендәге театр бинасында 21 гасыр тавышлары дип исемләнгән аудиожыйынтык тәкъдим ителде. Аудиокитап безнең күптәнге хыялыбыз иде, моңа кадәр аны тормышка ашыра алмадык, чөнки финанс ярдәм булмады. Менә инде быел ниһаять бөтен көчләрне туплап, вакытны туплап, шушы аудиожыйынтык 21 гасыр яшьләр тавышын тамашачыга гына, укучыларга гына түгел, тамашачыга да тәкъдим итәргә мөмкинлек булды. Гомумән, әлбәттә, яшь буынга менә шигырьләр укырга, хикәяләр укырга иренгән буынга бигрәк тә менә машинада барганда ниндидер менә бу тыңлап бару, аудиокитаплар хәзер модада чагында яхшы мөмкинлек дип уйлыйм. Киләчәгем татарына динем белән телем китә. Уланнарым йөз чирмәс. Тамырларда меңәр еллык татар кызы канын йөртә. Жыйынтык 21 гасырда әдәби мәйданга килгән язучыларның әсәрләреннән тора. Шигырьләрне авторлар үзләре тавышландырган, ә проза әсәрләрен артистлар. Яшь шагыйрьләр өчен 21 гасыр тавышы нинди икән? Беренче чиратта ул беренчедән заманга яраклашкан. Ул үзен заманда менә бүген ишеттерә белә. Һәм шул ук вакытта заманны да үзенә карата белә. Ул һәрбер мөмкинлектән файдалана. Шул ук вакытта үзенең бәясен дә төшерми. Минем анда бөтенләй ике төрле шигырь. Берсе бик шундый эмоциональ, хисле һәм шигърияткә багышланган. Ләкин ул шундый интригалы шигырь һәм аның башында аңлашылмаган шигырияткә икән, дөресрәге бөтенләй аңлашылмый. Икенчесе аның багышланган, икенчесе мәхәббәт турында. Минемчә, бу шигърият кичәсе залдагы барлык тамашачылар күңелендә истә калды.
Ош сөкілі. Олға таба бізні үстәлді ешіншелер кетейді. Олардан помидор, тошқабақ, баклажан һәм гөмбәләр. Барысына да бер төсле түгәрәк форма биреп, без аларны табаға кыздырырга куябыз. Илмира, сіз менә ашарга пешергән вакытта җырларга яратасызмы? Бик яратам. Мин ашарга пешергәндә гел җырлыйм. Бу әйбәт, җыр күңелле булу, менә безнең Сәйлән проекты катнашучылары да кечкенәдән җырга моңга гашык булып үсә. Рэп, рок, джаз, фанк бүген монда нәрсә генә булмый. Мин әле дә хәтерлим язның матур көнендә без берлегәндә тордык, патшабызның түрендә. Альтернатива көне башлыйбыз. Йоу! Бүген бирегә җырчыларның иң текәләре җыелды. Тамашачының аларны мондый образда күргәне юк иде әле. Шигелгән колфаклар һәм читекләр, пачка итәкләр, күн курткалар белән алышынды. Кагыйдәләр онытылды. Бүген катнашчыларыбыз сәхнәгә кәеф алу нияте белән менә. Bas kızım Mepipe, sin basmasan min basam. Bas kızım Mepipe, sin basmasan min basam. Epipe'nin kalaşlarına şapkalıymış masam. Epipe'nin kalaşlarına şapkalıymış masam. Залда иркен ирекле мөхит урын алса да, жюрилар үз эшләрендә. Бүгенге чыгышларны иң тәҗрибәле артистлар тыңлый. Илгиз Шәйхразиев, Зәринә Вилданова һәм Артур Исламов. Альтернатив музыка рәвешендә эшләгәндә барлык музыкантларга да бик күп батырлык кирәк һәм музыканың төрле стильләрен белергә кирәк. Төрле стильләрен, жанрларын, чөнки альтернатив музыка ул бер стильдә генә эшләнми. Ул төрле стильләрне кушып, ниндидер яңалык кертү дигән сүз. Җитле лампа бишеле куык ваттылы җиргә төште шул. Җитле лампа бишеле куык ваттылы җиргә төште. Уф, йөрәгем су бирегез, иркәм исемә төште. Уф, йөрәгем су бирегез, иркәм исемә төште. Күргәнебезчә, бу этапта альтернатив җыр башкарырга кирәк иде. Кичкенә йолдызларыбызның һәрберсе биремгә иҗади якын килгән. Монда ниләр генә юк, рок стилендәге эпипе, рэп стиленә салынган берлеген һәм башкалар. Җырларның жанры да, башкару стиле да, башкаручыларның кием кыяфәтләре дә креатив һәм заманча. Ай, бер малы һала, бер малы су буйлары, бер малы су буйлары, һәм дә үскән җифа буйлары. Алма турма гел булыйм юлларында, иремен дигән егетнең гел шинемәс кулларында. Ал гөлдә таңгыл, siz кадерле яшь кызлар, siz уңгансыз шибәр, иле күгендә йолдызлар. Менә шулай җәмәгать, бабайлар әйтмешли, заманына күрә җыры, талант һәр вакыт яңаша ачыла. Тапшыру азагына таба безнең ризыгыбыз да әзер булган. Аны хәзер матур итеп тәлинкәгә урнаштырабыз һәм бон аппетит!
Әгәр дә безнең бүгенге чыгарылышыбызны пешекчеләр караган икән, сезне һөнәри бәйрәмегез белән тагын бер тапкыр чын күңелдән котлыйбыз. Ярты сәгатьлек тукталышыбыз бүгенге ахырына якынлашты. Сезнең белән мин Зөлфия булдым. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Бергә без булдыра